belki birinçiden tabiği, ikinciden gısyançı xuluqlı kişi bularak ninder bir anarxist bularak da mesela mena ol kızık mesela koy vakitni sizem köpçülük rus tilinde сөйләшергә тырышканын күрүптән ninder belki bu үзенә күрә кире биткәнлектер. Шуны дәлилләп тә мин татарча сөйләшергә тырышам. Тулайым алганда бу табигый әйбер ипи ашаган кебек татарча бөтен җирдә сөйләшергә кирәк. Авылда да, район үзәгендә дә, Казанда да, хәтта Мәскәүгә баргач, Мәскәүдә дә сөйләшергә була. Метрода да, базарларда, кибетләрдә дә татар кешеләренең биркалары бар, яки үзбәкләр, кыргызлар татарча аңлыйлар. Һәм әле Мәскәүдә менә яңа гына укыдым. Хәтта анда метрода инде рус теле белән бергә үзбәк һәм таҗик телләрендә дә аңлашылсын өчен яза башлаганнар икән. Шугы күрү, аңлату шундый гомумән иң кирәкле язуларны. Татар телендә дә булса шәп булыр иде. Гомумән безнең Татарстаныбызда да һәр вакытта да. Гомумән инде менә татар теле турында синең татар милли хисле менә инде шигырь укып башладың. Шушы хисләр суынмадымы гомумән синең менә шушы милли җанлы кеше икәнлегеңне белә идең кимекле синең әйме. Бу хисләр сакланамы синдә хәзер? Ул саклана, бары тик ниндер бер ничек дип әйтим инде сыгылма формага күчә, рациональ формага, чынбарлыктан чыгып, мәсәлән, мине әдәби телдә сөйләшкән кешеләрне бик яратам, ләкин чынбарлык шундый, безнең татар дөньясы яки татар белән дустана мөнәсәбәттә, тыгыз мөнәсәбәттә яшәттерән халыклар бик күп төрле, юлалар гына түгел, ул төрдә дә күренә. Уртак бер әдәби телне беләсезме, менә Совет чорында һәм революцияга кадәр менә шул җәдитчеләр яки мәгърифәтчеләр таратканнар иде, менә үстергәннәр иде. Шуның өчен, моның өчен шушы Казанда яшәүчеләр, сезнең кебек журналистлар, зыялы кешеләр, мәдәният таратучылар, мәгърифәтчеләр армый талмый ниндер бер уртак әдәби телне пропагандаларга тиеш дип уйлыйм. Мәсәлән, бу беренче чиратта безнең мәсәлән Уфага барасың, Урал артына, Сибиргә, Мәскәүгә, кай вакытны һәрбер кеше үзенең әдәби телдә сөйләшә, яза белмәү сәбәпле ниндер диалектында сөйләшә башлый. Кайберсендә бер-берсен төрле диалектлар аңламаска да мөмкин. Шуңа күрә уртак әдәби телне үстерер өчен элек Коръән тәфсире яхшы булса, менә шул Коръән тәфсирен укып татар телен мөкәммәл әдәби телне өйрәнәләр. Юла китаплары, вагаз укучылар, мәсәлән, Җәлил хәзрәт, Госман хәзрәт, Камил хәзрәт, башкалар, сезнең радиолар, телевидениелар, дикторлар, һәм концертлар, җырчылар, кайчакны әдәби сәнгать әһелләре, артистлар саф матур итеп татарча сөйләшсә, башка диалектта яшәүчеләр дә акрынлап кына шул әдәби телне өйрәнәләр. Менә чын-чынлап укый, яза белә торган, бөтен нечкәлегенә хәтле белә торган, матур сөйләшә торган кешеләр булсын өчен бик яхшы мәктәп булырга тиеш, татар милли мәктәбе булырга тиеш. Менә Совет чорында мин редакциядә эшләгәндә безгә Совет чорында калган кешеләр 2005 елга хәтле дәвам итте ул. Шиләбедән Нугайбәк районыннан хатлар киләдер. Ставропольдан төркмәннәр, Кавказдан ногайлар татарча хат язалар. Чөнки алар татар китапларын укып үскән, татар радиосын, татар гәзитләр һәм татар мәктәбендә укыганга күрә, үзләрен инде бер гомуми татар теле, мәдәнияте һәм хәтта татар халкы кысаларында яшәгән кебек хис итәләр иде. Менә шушы, әгәр дә татар мәктәпләре көчле булса һәм бөтен җирдә күп булса, татар телендә мәгърифәт, мәгъриф булса, мәдәният булса, татар гомум уртак сөйләм теле дә нитеп үсәчәк. Менә шул. Телеңдә булдымы диләрме әле? Безнең бүгенге кунагыбыз шоумен, җәмәгатьчелек журналист Гамил Нур. Без инде Гамил, менә синең фикерләреңне инде тапшыру башында ук тыңлаптырдым да, татар журналистикасы гомумән үзенең бер талантлы кешесен югалткан дигән фикергә килдем. Синең язганнарың мин бөтенләй дә укыган юк, күргән юкмы әле, күрсәтмичән генә язасыңмы? Гомумән синең шикелле шундый сәләтле, талантлы кешенең язмавы нидер гафу ителмәслек хәл булырга тиеш бит. Әллә син бөтенләй энергия, вакыт калмый иҗатка? Әллә теләк юкмы? Мин эшләгән вакытта бик коточкыч, ничек дип әйтим инде, тәэсир көченә ия журналист идем. Мин эшләгән баш мөхәррир сәламәтлек, бакча, сердәш, гаилә, шундый вакытта гәҗитләр, журналлар, календарлар, алар йөзәр мең әбүнәче җыядыр, һәм алар коммерциялы, шәхси яки иҗтимагый формада чыга торган журналлар иде. Аннары интертатуруда, Татар информда һәм бөтен матбугат чараларында язып чыктым.
Хәзер инде ничектер ул эш бераз гына ялыктырды да кебек, аннары укучылар даирәсе үзгәрде, медиа ресурслар, матбугат үзгәрде, ул блогларга, Инстаграмга, Фейсбукка һәм башка чараларга күчте. Хәзер мин инде ул хәтле актив эшләмим, сабыррак формада, күбрәк шул юлалар, бәйрәмнәр оештыру, психологик үзенчәлекләр, кешенең шәхси бәхете турында яки шәхси тормышы турында гына вакытия хәбәрләр генә язам дисәм дә әйтәм. Син мөгаен дөрес әйтәсеңдер инде, мин басылдым, минем дәрт качты инде ул язу темасыннан, ләкин инде бер кызыклы, мавыктыргыч тәкъдимнәр булса, бәлки яңадан күп итеп яза башлармын дип уйлыйм. Димәк, журналистикага әйләнеп кайтырга синең алда теләкләрең, ниятләрең, Лилин бабай әйтмешли, дары бар дип әйтәләр әймен базда. Синең инде андый теләгең, ниятең бар булып чыга. Бар, әгәр дә ниндер бик кызыклы булса, ниндер тәэсир көченә, ниндер мавыктыргыч булса, бәлки кайтырмын да менә. Чөнки соңгы елларда күбрәк бәйрәмнәр оештыру белән мавыктым. Шул бәйрәмнәр бөтен Россия төбәкләре, элекке Советлар Берлеге һәм хәтта дөнья күләм Европа илләренә дә чыгып керәм кайчакны. Шәхси бәйрәмнәр, гаилә бәйрәмнәре яки милли бәйрәмнәр, сабантуйлар оештыруда күп катнашырга туры килде. Менә шуның белән мавыгып, журналистика, публицистика, язучылык эше кимеп торды. Һәм инде минем әйбалан итәсе килә, хәзер безне тыңласалар, баш мөхәррирләр, нәширләр, газет мөхәррирләре, әзер кыеп куйган журналист утыраймы, һәм аңа әгәр менә инде үткен каләм иясе, аның менә Котыш. эшләү теләге бар. Һәм шулай ук мин мастер-класста була алам, чөнки мин бары тик шәхси гәҗитләрдә эшләгән кеше әбүнә җыю. Мин бүгенге көндә блогерларга һәм YouTube'та кадрлар төшерүчеләргә өйрәтәм, нәрсә турында сөйләргә кирәк, нәрсә турында төшерергә кирәк, һәм ничек иттереп тыңлаучыны яки караучыны, дөресрәге укучыны җәлеп итәргә кирәк, шундый дәресләрдә бирәм. Менә милли темаларга хәзер ничек язарга кирәк, ничек итеп тәкъдим итәргә кирәк? Менә безнең бит инде тиздән халык санын исәпкә алу, гомумән милләтебезнең язмышы турында без татар мәйданы тапшыруында сөйләшәбез. Менә бу темага син үзең журналист буларак ничек итеп язар идең, ничек язарга кирәк? Блогер буларак ничек бу темага? Хәлвә дигән сайын, хәлвә тәме авызда башта пәйда була, ләкин ул 3-4 тапкыр әйткәннән соң туйдыра. Милләт, татар дип сөйләүдән аның ниндер дәрәҗәсен киметә дип уйлыйм. Шуңа күрә бары тик бик халыкчан, бары тик бик гади, бик аңлаешлы темалар белән генә милли темага якын килеп була дип уйлыйм. Кызганычка каршы, менә татар мәктәпләренең саны кимү һәм татар теленең дәрәҗәсе бераз кимеп төшү милләт зиялылык даирәсен тарайтты, чөнки һәр халыкта да 1%, бәлки 2% халыкны гына милли темалар кызыксындыра, ниндер гомум кешелек, гомум сәяси темалар. Әгәр дә татар теле даирә бик азая икән, аның милләт темасын кайгыртучылар да азая. Шуңа күрә безгә татар телен куллану даирәсен арттырырга кирәк. Шуның белән бергә милли темаларны аңлаучылар, яклаучылар темасы да артачак. Моның өчен инде әлбәттә синең кебек менә шулай мөмкин булганнарында татарча сөйләшергә, татарча аралашырга, татар телендә гомумән чараларны алып барырга. Үзең татар матбугаты белән танышып барасың, вакытың каламы сана? Әйе, чөнки беренчедән киоскларда бик яхшы матбугат бар, менә кичә кергәнем киоскка. Татар телле татар матбугаты да бар, хәтта рус телле татар матбугаты да бар, мәсәлән. Карап тордым, Звезда Поволжья алар, Республика Татарстан алар. Икенчедән Telegram каналлар бар, Facebook бар, Instagram бар. Татар матбугаты яңа яссылыкка күчте, Шәһри Казан, Ватаным Татарстан һәм аларның журналистлары үзләре блогер кебек, хәтта Болгар радиосы һәм ТНВ әлбәттә беренче чиратта аның журналистлары да үзләре дә блогер буларак та һәм гомуми радио һәм телевидениедә, интернеттагы тасмаларда хәбәрләрен укып барам. Һәм бу мин уйлыйм, яңа форма журналистик, яңа форма матбугат дип, хәтта менә Болгар радиосының да инде яңа форматы тасмаларда күренә, Инстаграмда күренә, турыдан-туры Шелтә радиосы яки ФМ радио гына түгел,
бик киң җәелде. Мәсәлән, бер вакытны театр турында бәхәскә кергән идек, берәү әйтә, 300 анда тамаша залында фәлән булырга тиеш. Мин әйттем, театрның тамаша залы ул аның 1% гына, аның тамашачысы берничә миллион, 300 кеше мәсәлән тамаша залына керә, аның карау 3 миллион кеше. Радиодан, телевидениедан, китаптан укып, рухланып, шәхси тормышын белән кызыксынып, артистларның яши шуның шикелле үк бүгенге матбугат та ул һәрбер күзәнәккә, һәрбер күзгә, колакка тасмалар, интернет аша һәм башка ысуллар белән, имеш-мимешләр белән, WhatsApp группалар аша, үзара мессенджерлар аша хәбәр алышу белән барып җитәм, сезнең сүзне шулай итеп ишетәләр. Гамил, тагын бер тема, менә синең регионнарда булам дип әйттең, әйме? Бу сүзне син әйттең бит инде, әйме? Әйе, бик еш булам. Татар матбугатында кызыксынып укып баруың турында әйттең, менә шушы ике сорауны берләштереп, шушы сүзләрен берләштереп сорау бирәсе килә. Башкортстан темасын әлбәттә инде яктырткан теманы син шулай күзәтеп баргансыңдыр, әйме? Бу инде шулай безнең милли тема, менә бу мәсьәләгә карата анда якынлашып килүче, шушы халык санын алу белән бәйле темага синең үзеңнең шәхси фикерләрең ничек? Шушы төбәктә булганың бармы беренчедән? Син Башкортстанда еш буласың белүемчә. Мин мөгаен шул Казаннан йөрүче бердән-бер шоумендер инде Башкортстанга, чөнки Башкаларны кертмиләрме? юк, аннан түгел, чөнки без бит инде алай кертмәслек дәрәҗәдә шау-шулар куптарып йөрмибез, без шыпырт кына өйләргә генә барып эшләп кайтабыз, чөнки мин эшли торган контент ул авыр контент. Мин музыкасы эшли алам, мин инглиз телендә эшли алам, мин шулай ук башкортча эшли алам. Һәм инде араксыз эшли алам, шуңа күрә ул мәсьәләдә анда кытлык бар. Урал артына Чиләбегә хәтле барам. Гомумән алганда шулай ук менә әле күптән түгел Татарстанда бер башкорт-татар туен ясадым. Без ничек дип әйтим, уртак мәдәният та бар. Шул ук вакытта мәсәлән, гомумән татар мәдәнияте дә үзе бик күп төрле. Шуар моңарга зарланып файда юк дип уйлыйм. Безнең гомум татар яки татар башкорт мәдәниятенең күп кырлы булуын, киң болундагы бик күп чәчәкләр кебек булуын аңларга кирәк. Мәсәлән, сез ничек уйлыйсыз, менә татарча чәй ул ничек, нинди була ул гадәттә? Ул гадәттә мәтрүшкәле яки сөтле чәй дип уйлыйм инде мин. Шунысы ничек булса? Менә шул сөтле чәй дип уйлыйбыз, мин уянып китәм каядыр, мәсәлән, Сарытау ягында яки Пенза ягында яки Чиләбедә, икесендә ике төрле иртә белән чәй эчертәләр мине. Мәсәлән, берсендә кофе эчертәләр, сөтле кофе. Кофе чәй генә түгел, сөтле чәй хәзер миңа калса менә әйтик 5, 6, 7, бәлки 10 миллион татар бардыр. Аның 10% сөтле чәй эчә. Хәтта Казанда да сөтле чәй эчүче бик аз. Шул вакытта Актанышта азна кайда аны бик ешәләр, Чиләбедә рус кешеләре дә сөтле чәй эчәләр. Һәм соңгы менә бу татар юлалары мәдәният революцияга кадәр бер төрле, совет чорында бер төрле, хәзер яңа формалары пәйда булды. Мәсәлән, кофе эчә башлады бик каты күп. 10%, 20% иртә белән кофе эчә, хәтта сөтле чәй эчми, кофе эчә. Шундый ук юлаларга мөнәсәбәтле, хәтта ризыкларга мәсәлән, без бик данлыклы дип сөйлибез. Бәлеш, итле бәлеш. Ул чынбарлыкта шул манарты бәлеше китә, мәсәлән, Әлки районыннан алып Уфага кадәр даирәдәге бәлеш. Әмма ул да гомуми татар кухнясына үрелә башлый, чөнки радио, телевидение, газетлар, журналлар, китаплар шул бәлешне татар бәлеше дип тарата. Аны хәзер Буада да пешерә башладылар, Балтачта да, Кукмарада да, Казанда да пешерә башладылар. Шул ук мәсәлән Бауырсакта. Мин гомумән татар юллары, кухнясы, мәдәнияте, җыры айруча инде аның иң бай өлеше шул манар ягында башлана дип уйлыйм. Менә шул Чалдан алып Уфага кадәрге даирәдә, һәм менә шул мода Тау ягына да тарала, Казанга да тарала, Казан артына да тарала. Менә шулай итеп акырынлап кына уртак татар мәдәнияте, кухнясы пәйда була. Яшәсен иң мөһиме татар мәктәбе, татар матбугаты, шуның белән бергә уртак татар мәдәнияте дә ныгый пәйда була. Гамил, менә синең шикелле шундый милли җанлы, үткен телле кешеләрне Башкортстанга әле шәхсән үзең әйткәнчә өйләргә чакыралар икән әле. Бу якта чын миллилек көчле дигән сүз әйме. Андый кешеләрне чакырмаслар иде бит инде, әгәр менә синең анда еш булам дип әйтүең дигән сүзләрдән чыгып әйтүең инде менә. Бу бит минем эшем бит инде, мин менә мәсәлән өйгә килә пешерүче, җыештыручы, сантехник. Олар бит инде милли мәсьәләне ишек төбеннән кычкырып декларация ясамыйлар.
Син үзең алар белән чагыштырмай инде. Мин дә шоумен, мин бит инде дәгъвәтче, мәгърифәтче буларак эшләмим. Беренче чиратта ипи ашар өчен барам инде анда име. Әмма параллель рәвештә безнең профессиянең үзенчәлеге бәйрәмнәр оештыручылар, алар тәмле сүз, туган телдәге мәдәният, татарча биюләр аша безнең мәдәниятне пропагандалыйлар. Менә сез радиодикторлар, сез халык күңеленнән инде бер балмай кебек ятасыз. Без дә шул калып белән эшлибез. Без инде акрын рәвештә үзебезнең телебезне пропагандалыйбыз, килеп кочаклыйлар. Минем әнием шулай матур сөйләшәдер, сезнең телегез үзенчәлекле. Чөнки һәр төбәктә Казаннан ераграк булган саен үз диалекты бар. Алар Казан калыбында сөйләшүгә, менә Казан арты диалектына, акцентларына бик сусаганнар. Шулай торып, бүтән җирдә дә данлыклы Казан телен, аның мәдәниятен, хәтта Уфадагы матур җырларны да көтеп торалар. Менә син уртак татар мәдәнияте турында әйттең, һәм инде менә шушы безнең уртак татар мәдәнияте гына түгел, гомумән безнең уртак татарлыгыбыз, ул инде сүздән менә шушы халык саны исәпкә алуда сүздән гамәлгә күчәргә тиеш дип уйлыйм. Менә без татар дип анда әйтәбез икән инде, бу инде сияси адым булып тора дигән сүз бит, шулаймы? Бу кешенең инде сәясәттән бигрәк, чөнки безнең 90нчы еллардан сәясәт сүзеннән курку башланды һәм гомумән хәзердән аннан инде бер игнор бар. Шуңа күрә беренче чиратта мәдәни, әдәп, әхлак, гомуми кешелек мөнәсәбәте аша миңа калса без татарлыкны күбрәк күтәрә алабыз. Үзебезнең мәсәлән Instagram битләрендә матур күренешләр булса, мәсәлән Фирдүс Тямаев иң супер, иң дәртле, иң популяр җырлар язса, сез матур итеп шигырьләр сөйләсәгез, без матур итеп бәйрәмнәр ясасак, үзебез белән бергә Казанның, Татарстанның һәм татар теленең, гомумән татар халкының, милләтенең дәрәҗәсен күтәрәбез. Менә һәрберебез шәхси үз эшендә шулай торып инде халкыбызның дәрәҗәсен күтәреп эшлибез дип уйлыйм. Менә Төркиядән сиңа монда хәбәр килеп ирешкән, Гамил. Гамилне беренче татар яшьләре көннәреннән бирле таныйм, шаян һәм тапкыр сүзле, милли, җанлы хезмәттәшебезгә уңышлар телим. Өметләребез югалмасын иде. Төркиядән Сәгыйть Хәйри сиңа сәламнәр юллаган. Рәхмәт, әйе. Ул теге бәйрәмнәрдә инде миңа һәр вакытта шул ничек дип әйтим инде, питачок дип әйтәләр инде аны, уеннар оештырырга, концертлар оештырырга һәм оештыручы булып йөрүгә, шаян телдә әйтсәк инде, көтүче диләр инде, җыштырып йөрүче буларак шул миссия, шул дәгъвәт эше белән мин дәвам итәм инде әле дә. Рәхмәт.